السلام عليكم خرمات ملاد تشلال تطال خنا طبنا رحيمي تيس بس انا بغن باشلاب جي بره بس بغن اندى منم ينم دا شون دي شي بر ماتور اقل اونغان بولغان قس سيدا سيدا بغن بزگه اكنشي جمازي دن كيلدي ايدالي سيدا ازن تمون دا تامشترق كتالي قزم منم سيسم سيدا فاميليم غفدينова اكنشي تطار جمازيسن دا اقل جدنشي قصدا بيهيبت منا شولاي بزيني بغن سيدا بلن الله برسا شوند التاملي يترب بلش هزرلر بس بلش اشن بزجي قمر اشن شكر كما ماي كيرك بولر ان يماركا تس بيسوك شكر كما دي بيتم اندي اي اشلدي اشن بزن قراجي مش الدم بغن هم اندي اشتركن شكلي بغدا بولر سيدا بطن عبز ما قزمش اي داقز بسم الله الرحمن الرحيم اشي بزن حزر باشلار بز الله برسان اشن قبض بجيباري يالي Сина истерек болар инде мында хазир. Эйе бизге койнар миш керек булашак. Менә шулай без аны кабызып җибәрик. Хәзер без синең белән кызым камыр басабыз. Дәс. Камыр басабыз, камыр ва безгә менә шулай шикәр кымы кирәк булар. Шикәр кымы кирәк булар. Бер йомырка кирәк булар. Менә шулай. Хәм инде безгә кирәк булар коймак. Менә моны да алып әле кызым шулай. سيدة سيدة نشك رزق بشرقة يراتاسز ما ايه بس منا يالقن نارنده بلش اش بشما قبادية بشره بس ابيك تا بلش تا بشرقة يراتابز اول بزنشيغا ايتن بلان قدن خمسوغنن ياري مالاتسي شوندي ايه رزقنا كم كبرك بشره داني ما اني ما اتي ما يعني اشتغنا ما Әні мен білішті. Шол, шол. Дәуіне көбірек пішірге ярата. Ол күніне үш тапқыр пішіре ола. Даже көбіректі. Көбіректі. Дәуінің қолары алтын енді әйімі, дәмлі енді. Еш қайтасыз мы дәуінеге қонақта? Дәуінегіз қайсы яқтан сізнің? Біздің дәуіне біз Қарғали яғыннан. Неге район ол? Шестай районы. Шестай районы. Мишәрә билер тәмлі пішірелерінде ала. Ярай, ярай, дегейбет. Әбейіне яратасың енді тәмні пішіргестен. Еш қайтасыз ма ауылға? Еш қайтмы бұл шоу. Еш қайтып болмай. Біне енді ұнға біз бұл разрыхитель тесті деп айтарызыны, қамыр көпір кіші. Біз анымында бұлғатып жейбәрәбіз. Ол ұнда бұлғатқаштан мұна шылай әйбәтірек бола. Бұл біздің бүгін шүпресіз. Шундай қамыр бола алла берса. Мен енді міне перчаткалар киіп тұрмайм. Қамырны қол білен татып қорарға керек. Міне шуға көре мұны тағын қол білен изәбіз енді қамырны. Әзірек кене салып бітірмейбіз. Шулай чамалап қалдырабыз. Майының шулай ірітмешегіне ясарға нетірге керек. Міне үй температурасында. Мене иденәле, кыз кеше бит ул шулай гаиләне тукландыра торган кеше бит инде ул, тәмле пешерә торган кеше. Әни буласы кеше бит инде сез алла берсә, алла берсә, менә шулай. Сез гаиләдә ничә бала? Без гаиләдә 2 бала. Энем һәм мин. Әйе. Менә шундый татарча матур иттереп сөйләшәсең. Гимназиядә йөреп кенәме, иле инде, яисә инде. Идеме матур иттереп татарша сөйләшәсез. Кем иләтә сезне? Менә беләкә шактан әти иләтә татарша сөйләшергә. Менә шулай. Әни түгел мәни? Юк. Юк мәни. Менә бит, менә бит әти молодец. Менә кичә бездә Лейлә кунакта булды. Аңа да шундый сорау бирдем, ул шундый матур иттереп татарша сөйләшә. Аңа тоже шундый сорау биргән идем. Ул әйтте, Біз дейді, иде, ялғыш қына болса да, бір сөз русша қошсақ, әнейім нық ашылана дейді. Міне, шолай. Әй енді, иде, татарша сөйлешерге керек. Біздің бетінде татар тілі біз ол. Ол тіліні ұнатырға ярамай. Ол, нешік деп әйткенлер әлі, аның шиғыры да бар бейді. Орысша да яқшы біл, татарша да яқшы біл дейіп. Әйе. Менә шуңа күрә тормышта бик кирәк ул. Татар теле бик кирәк. Менә мин инде күп илләрдә, Сабан туйларда йөрим. Менә шунда исем китә, минем
شون دي ماتوري تريب تاتر شاسي لشو يه ايه يانا يلغا نين دي ريزا غزر ليسيس بيز يانا يلغا بلمنر ياسيبس علار بيزن اكتن سوغاننن تمليت بشاش لاي برام تمبلي بلا او سولار كده ايه ايه سيزانا بيكيني كي بيتر ساتب المسيس ده يو بيز ياسيبس بيز ياسيسس غايلة بلان اترم كلشب ويناب كلب سيلشب ايه منا بيت نيشك منا بيت منا بيت منا بيت غايلة منا شون دي بلرغا تيش بيز بيت بالالارنا ورام تربيالي دي بيتا بيز ورام تربيالامي Менә шуңа күрә бик әйбәт. Менә кызым камырны шулай итеп бастык. Әйе. Менә уңган кешенең дип әйтә, безнең әби йөрәтә иде, уңган кешенең менә савытында инде калырга тиеш түгел, камырда калырга тиеш түгел дип. Ул инде бер уйлаганда, менә әбиләр синең әбиең дә шулай йөрәтәдер. Бер уйлаганда ул сарф итмәскә. Әйе. Инде сарф итмәскә. Менә безнең камырыбыз әзер булды. Әйе, бигрәк тәмле күренә икән. Әйе, менә бик матур, йомшак кына менә шундый ни булды, камырыбыз булды. Ул инде безнең шулай әз генә ял итеп тора. Без буларны алып куябыз, алар безгә хәзер кирәкмиләр, менә монда куйган кызым. Менә шулай. Мәсәлән булды. Бу әле безгә кирәк булачак. Ә тагын кичкенә чакта мин кыймаклар пешергә ярата идем. Әнем не гылыршадыр инде. Нишеп син мойны әрәм итәсең? Ә мин бары бер әйнесен тыңламыйча үзем пешерәдрим көн саен. Кунаклар чакырадырым инде. Әнем шефна шалтыратып. Әйе, менә бит ничә кунакчыл. Гомумән татар халкы бит инде ул кунакчыл. Кеше килеп кергәч, без бүген кызым бәлешне менә шундый пергамент куеп, табада түгел, менә шунда ясаячакбыз Алла бирса. Хәзер без камырыбызны җәябез. Җәябез. Менә камырыбызны җәябез. Кара җимеш дип әйттем бит инде мин. Әйбит. Һәм эстерхен чикләү кирәк дип әйттем. Аны инде ул безгә менә шулай истенә сибәргә гел кирәк булып тора. Һәм әле без эстерхен чикләүген безгә шулай эстерхен чикләүенең шундый төшләре кирәк була. Бик матур гына Алла бирса синең белән хәзер бер кичкенә пышак кирәк була кызым. И син миңа булышырсың. Yes. Юк, хәзер камырны башта җәям. Менә шулай. Әлбәттә, камырны бераз ял иттереп торырга кирәк иде. Без инде ял иттереп торырга безнең вакытыбыз юк. Без инде менә мәсәлән, әгәр кара җимеш әзер булмаса, аны пешерәсең, ит тарткыч аша чыгарасың, блендер аша ясыйсың. Шул әзер булганча кадәр камыр 1-10-15 минут ял итеп торса, бик әйбәт була. Менә шулай камырны җәябез. Менә яңа ел табынына Алла бирса, әле менә шулай әле кыймаклар пешерәм дидең. Әйе. Менә хәзер инде бәлеш пешерәсең Алла бирса. Менә бу инде безнең шундый камыр була Алла бирса, Алла бирса менә хәзер. Без менә бер таба киңлегендә камырын җәябез хәзер. Бер таба киңлеге безнең булырга кирәк. Әйе, менә буларны операторларга безнең әзерәк кенә. Хәзер. Барай берне шулай әзерләп куйган булабыз инде без. Нәрсәдер булып җитми, нәрсәдер онытылып кала. Шулай була инде. Әйе, шулай була. Кичә берешне пешерергә тотындык, оныбыз онытылып калган. Онытылып калмаган инде ул монда тора, өстәлгә генә куярга. Менә шундый калынлыкта без хәзер камбарны җәйдек тә, без аны менә монда куябыз, кызым. Әйдәс. Менә шулай. Бу печенье газдыра кашаган. Әйе, бу песочный камыр дип атала инде ул. Песочный камыр дип атала. Хәзер без аны менә шулай дүрткә бүләбез. Бүлеп бетермибез. Мин әле хәзер аны менә шулай чамалыйм гына дүрткә. Һәм менә шундый. Менә дүрт хәзер. Безгә шулай дүрт кирәк була. Без хәзер кесәләр ясыйбыз.
keseler yasıyız. Hazır bizge mene bulay girek. Mene şulay digiz ittirip. Bulay. Mene buların kesip çıgabız. Mene şulay. Mene şunday. Әлі нәрсе бұл біздің қызамын? Духовка. Меші біз қыза біздің. Міне бұл болды. Қазір тағын біріне бұлай кесіп шығабыз. Міне шулай. Шешек қашы башаған. Міне қазір, міне қызым, қазір есіне ішке құшам әлі қазір. Қазір міне шулай. Міне шулай болды. Қазір ұртасына мұның құшабыз ене. Біз мұнда бір аш қашығы қалды ма екен? Жоқ. Міне аш қашығы бар. Мен қолымна жол жіберем әлі қызым. Қамырдансың. Ету, емсіз әлі бит. Емсіз көрініп татырға дейіш түгіл. Қазір қара жемішіні біз мұнда жейе біз. Әлі мұнда бәліш пішіргеніңіз жоқ ма? Жоқ. Мұны яңа елға пішірістің енді. Ерар, әнеге етірмін, өзім пішірмін. Әйе, пішірістің, Алла берса. Мен сенің расқалат қысын жазып берімін көпме екенін. Әйе, пішірістің, Алла берса, яңа елға бек мотор, бек дәмлі. Біз енді мұны қар вақытта да қара жемішіні иттатқы шаша шығарып, пішіріп, шекер білен бұлғатып, Шулай әзірлейбіз, бік дәмлі бола. Неден әзір қатнашмалар білен менім үшілегенім үйоқ. Мен гіл натурал ризықлар біленіне үшілерге яратам. Мәктепте нешік, мінәсіз класта, неше бала оқисыз қызым? Біз қаста 16 бала оқиыбыз. Міне мен, мәселен, математиканы, геометріні яқшы білем. Таған. Күпті көрлерге әйрем, юнарымеға, баскетболға әйрем. Мені біз сенің білен қазір, сен меніңа, мені бұсы түгіл, мені бұларын әзірлеп көйдім. Мені мен лектірем. Әсіз мұна мұнда қора жемішіні шулай бастырып, әстерхен шекілеуіген көйіп барарсыз. Әдес. Мұна шулай. Тұптай қызым мұна бұлай, бұлай керек. Әзір. Мұна әзірек бұялып кетті. Мұна шулай керек емі? Ярар. Қазір. Мен әстірген шекілері зұрырағырақ. Қазір. Қара жеміз шулай әзіреккені қамырыны бұй енді ол. Ярар, біз аны өттірбіз. Мен сон көймей әлі. Матурны қоябыз. Мені матурны қоябыз. Мені шулай біздің қора жеміш. Матур келіп шыға? Әй-әй, матур келіп шыға. Қолымына ғана өтіп алайын әлі. Мені мұнда қора жемішіні қоябыз. Мені шулай. Операторы, нас хорошо видно? Вы видите нас? Хорошо, надо нас, чтобы наши зрители нас видели, я и вид, кызым. Эй-эй. Эй-эй, бізің тамашашылар, біз бізіні шулай көйіп барасың енді, эй, бит, мене бұла. Эй-эй, мен шулай мене нетем. Сізің бүйрек ұстақ қолларығыз.
Мин бит инде кызым менә әле ничә еллар буе шул өлкәдә эшлим бит инде. Мин үземнең эшемне бик яратам. Менә иң сорау бирим әле сезгә. Сез менә үскәннән соң, укып бетергәннән соң кем булырга җыенасыз? Теләгегез ничек? Минем теләгем прям стоматолог булырга. Субханалла. Шулай медицина өлкәсе буенча китәсегез килә. Бик тә. Ярый, уңышлар сезгә кызым. Әйе. Менә безнең шундый бәлешебез булды. Әле хәзер истенә инде чикләүкне уабыз. Хәзер. Менә шулай. Шундый кара җимешле чикләүкле безнең бәлешебез булыр бу Алла бирса. Бик артык миксер аша да усаң ярый, былай уганда инде ул нирәк, әйбәтрәк була. Бөтенесен салып бетерик әле. Менә шулай. Да, да. Бу сәйдә бәлеше булды. Сәйдә бәлеше булды бу. Әз генә хәзер майлап җибәрәбез без моны бераз генә. Су, сөт кушсаң әйбәтрәк була инде бу. Сөт кушсаң әйбәтрәк була. Сана күкәй белән буғатасызмы? Әйе, күкәйнең сарысыннан гына хәзер без аны менә шулай майлап куябыз. Безнең мичебез кызу инде. Менә Алла бирса насыйп булсын. Сез инде теш табибы булганнан соң сезгә без инде картаярбыз. Әйе. Картаярбыз инде без. Безнең шулай тешләребезне дә Алла бирса, шундый үзебезнең и докторы булырга, сезнең белән киләчәктә дә күрешергә Алла насыйп итсен. Менә сезгә инде дәвәнигез шундый тәмле ризыклар пешерсен сезгә, иретсен. Мәктәптә сезнең иң яраткан укытучыгыз бармы? Әйе. Ул безнең Эдгар Альбертович. Ул англис телен, гарәп телен бик яхшы укыта. Ә үзе ул Лондонда туган. А, менә бит ничек. Субханалла. Сез инглиз телен бик әйбәт беләсез инде, әйме? Нашарак белән шул. Ну, әле өйрәнерсең Алла бирса. Өйрәнәсең, инглиз теле бик кирәк. Менә без немец телен укыдык, укыган вакытта. Без инде теге ятлап килә идек тә, шуны гына сөйли идек. Ә инде теге рәхәтләнеп, шундый инглиз телендә сөйләшеп булмый инде, юк. Ә телендә, немец телендә. Әлбәттә кирәк инглиз теле, менә әлеге дә баягы шул мин бик күп илләрдә йөрим. Бик сөйләшәсе килә. Хеллодан башка әйбер белмибез бит инде. Менә шул ягы бик авыр, бик начар. Мин татарча беләм. Иң мөһиме, Аллага шөкер, татарча рәхәтләнеп сөйләшәбез үз телебездә. Татар телен һәрбер кул белән сөйлисең, монда дисең, анда дисең, барыбер инглизләр белән дә татарча аңлашабыз, Аллага шөкер. Менә әйтеп үткәнемчә, Сәйдә безнең бәлеше әзер булды. Сәйдә дип исем кушы гәле бик матур шундый. Хәзер инде без аны мишкә куябыз, пешәкүрмә кызым, яме? Хәзер осторожно. Менә хөрмәле тамашачыларым, кара балыгыз әле, ашармын сезгә, яңа ел табыннарына шуларны, шул ризыкны пешерерсез дип уйлыйм. Татар халык ризыгы инде ул, һәр бер гаиләнең түрендә булырга тиеш. Менә шулай, бисмиллаһи рахман рахим. Аллага тапшырам. Сәйдә белән пешергән Сәйдә бәлешен мишкә куйдык. Ашларыгыз тәмле булсын. Без инде әзгә генә тукталып алабыз. Хәзер безнең икенче ризыгыбыз була. Миштә безнең бәлешебез пешә тора. Соңыннан инде без тагын Сәйдә белән очрашып, сезне тәмле ризыкларыбыз белән татар хана табынында сыйларбыз. Татар хана студиясы менә шундый инде ул. Әйдә Сәйдә, мин Сәйдә бәлешен миштән алып торам, ә сез җырлап кына җибәрегез әле. Әйдәгез.
Eyde başla cibere güzeli. Eyde irkem alıp barım şişmelerge sularga. Hazır kızım inanma. Eyde irkem alıp barım şişmelerge sularga. Şişmelerge sularga. Da su şeşletip oynarga. Ay canlı sularda su şeşletip oynarga. Ay canlı sularda su şeşletip oynarga. Мене мына эскеге куй келебез, анда бирек тәмле исе чыккан. Эй, ничек чыкмый инде монда? Монда субханалла би кызым, мына син мондара куй келебез аны шулай. Менә бу булсын салыйм әле. Хәзер ничек булды икән безнең? Бисмиллаһир-рахман-рахим. Әзрәк әлбәттә инде табанга биргән вакытта аны суытырга кирәк. Без инде суытып тормыйбыз. Менә кап кайнар кие. Ничек бар шулай? Ой, камыры, кемердеп тора. Сейдә беләсе бит. Әйе шул, әйе, субханалла, субханалла. Менә. Менә шулай. Алы еле без аны. Менә күрәсезме? Менә нинди матур. Әйе. Телевидение ул шундый исең генә менә аның бире булмый инде. Айбас бик тырышты. Сәйдә бәлеше дигәннән соң инде гел карап торды. Шуның кадәр тырышты. Янып китмәсен диеп, мин дә борчылдым. Айбасның авызына карадым да, исем китте инде. Шундый безнең талантлы балаларыбыз бар. Син дә менә җырлыйсың да, шундый матур иттереп, идә пешерәсең. Хатын-кыз бит инде. Ул әсиләргә тиеш. Кем эшләргә тиеш? Менә нәкъ шулай. Менә син инде Аллаһка шөкер, Алла тоже әйбәт кенә укыйсың, матур гына яшисез. Менә шулай. Хәзер менә монда килгән әле кызым. Менә шулай. Хәзер инде тамашачыларга без бәлешне тәкъдим итәбез. Менә ничек ошыймы сиңа үзем? Әйе, бик тә ошый. Тәмле. Күренә. Менә бал кашык әгәр булса, мин сиңа аны каптырып та карар идем, кызым. Бал кашыгы яхшы. Бар, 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 бар. Бездә һәр нәрсә бар монда. Башта хөрмәтле тамашачыларыбызга әйтәйек әле. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, милләттәшләребез. Менә шундый тәмле сәйдә белән без бәлеш әзерләдек. Ашларыгыз тәмле булсын дип әйтәсе килә. Киләчәктә дә шулай. Зәңгәр экраннарда, менә шундый татар табыннарында, татар хәнәдә ұшырашып, тагын да эшләргә Алла насыйп итсен. Без инде бу проектны 2-нче ел рәттән эшлибез. Менә шуңа күрә ул ызын гомерле булсын иде. Тәмле ризыкларны безгә күрсәтергә, менә шундый талантлы балаларыбызны күрсәтергә насыйп булса иде. Менә хәзер инде кызым сиңа бирәм, әйдә әле авыз итеп кара әле. Бисмиллаһир-рахман-рахим. Пешәкүрмә только кара җимеше эссе. Ничек? Тәмле. Ауыздарып китәме? Аһа. Бик тәмле. Сезгә безнең белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сәйдә, мин сезгә дә рәхмәтемне әйтәм. Менә шулай бергә шундый тәмле ризык пешергән өчен, килгәнең өчен, ял көнеңдә үзеңнең вакытыңны әрәм итмичә килгән өчен сиңа рәхмәтемне әйтәм. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Һәрберегезгә дә исәнлек, саулык телим. Һәр берегезгә дә яңа еллар белән, яңа еллар имин килсен, матур яңа еллар килсен. Исән-сау булыйк. Күрешкәнгә кадәр.